Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алға таба койбір темалар турында. Шолуда присяжныйлар суды эшләячәк. Суд системасында тагын нинди үзгәрешләр көтелә? Шолуда иратларның 37% 60 яшендә тутырмыйча үлә. Моның сәбәпләре нидә? Дакар ралли марафонының 12нче этабы тәмам. КамАЗ мастер командасы нинди уңышларга иреште? Каралган эшләр саны күбрәк, хөкем карарлары азрак. Бу судның начар эшләвенә бәйле түгел. Ни өчен шулай килеп чыккан, бу хакта бүген матбугат конференциясендә сөйләделәр. Суд рәисе елтыныш узды дип белдерде. Татарстанның югары судында хөкем карарларының 10%-на гына шикаят белдерелгән. Шуларның 90% үзгәрешсез калган. 1 июньнән Шалода присяжныйлар суды эшли башлаячак. К этому мы готовились на базе и Верховного суда Республики Татарстан, и на базе на уровне Российской Федерации. Наши судьи прошли учебу. Аппарат тоже прошел учебу. У присяжных должна быть отдельная совещательная комната, отдельная комната для отдыха. Присяжныйлар белән 5 казый булачак, аларны инде билгеләгәннәр. Әмма аларга кайбер эшләрне генә тапшырачаклар. Мисал өчен үтерешләр, наркотиклар өлкәсендәге җинаятьләр һәм башкалар. Быел судның җиңүнең 40 еллыгы урамында яңа бинасы төзелеп бетәргә тиеш. Әмма төзелеш вәгъдә ителгәнчә майда тәмамланмаячак. Здание это строится по федеральной целевой программе. Заложена была сумма денег, которая позволяет нам переехать туда только 24 судьям. Принято решение, что туда переедут судьи, которые специализируются по рассмотрению гражданских дел. И ориентировочно приблизительно, поскольку это связано с финансированием, переезд мы намечаем все-таки на середину лета. 2017 елда суд 1300-ге якын җинаять эшен һәм 51 меңнән артык административ эш караган. Иң танылган җинаятлар урлаулар, наркотиклар, талаулар. Гражданнар судында беренче урыннарда иминiyet түләмнәрен кайтару, пенсия фонды белән араларны җайлау һәм торак өлкәсендәге сорауларны җайлау булып торган. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанга беренче бала пособиесен түләү өчен 3 миллион сум күчте. Бу хакта Республика хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Россия президенты Владимир Путин 2017 елның 28 ноябрендә балалар мәнфәгатен яклау ил күләм стратегияны тормышка ашыру координацион совет утырышында матди ярдәмгә мохтаҗ яшь гаиләләргә өстәмә чараларны тормышка ашыруны кертергә тәкъдим итте. Демографик сәясәт дәүләт башлыгының стратегик башлангычларының берсе. Россия президенты тәкъдиме белән 2017 ел ахырында гаиләләргә яңа ярдәм итү чаралары кабул ителде. Татарстан әниләре өчен бу ел пособие күләме 8490 сум. 2017 елның 2нче кварталында республикада балалар өчен билгеләнгән яшәү минимумы күләме шундый. Айлык пособие беренче бала туып, яшь ярымга җиткәнче түләнәчәк. Татарстанда 1 январдан минималь хезмәт хакы аена 10,126 сум итеп билгеләнде. Бу 2017 елның ахыры белән чагыштырганда 637 сумга артык. Премьер-министр белдерүенчә, республикада беренче тапкыр минималь хезмәт хакы минималь куллану бюджетына тигезләшкән. Уртача хезмәт хакы 2017 ел нәтиҗәләре буенча кече эшмәкәрлекне дә кертеп 32 мең сум тәшкил итә. Узган елда вафат булган иратларның 37% 60 яшькә дә җитмәгән. Алар 59 яшьтә якты дөнья белән хушлашкан. 2017 елда үлем турында 4500 акт төзелгән. Шуларның яртысыннан артыгы иратларга туры килә. Һәр өченчесе дөньядан 60-69 яшьтә киткән, һәр 10-нчысы гына 80 яшькә җитә алган. Хатын-кызлар арасында исә 36% 80 яшьтә яки аннан да олыгайып вафат булган. 29% 55-69 яшьтә үлгән. Үлемгә китергән төп сәбәпләр йөрәк-кан тамырлары авырулары, яман шиш, аянычлы хәлләр. Иратларның гомере исә сәламәтлекләренә игътибарлы булмау аркасында кыска ди табиблар. Ирләр гормоны әзрәк эшләнеп чыга башлый. И аларның йөрәк кан тамырларына холестериннар утыра башлый. Ирләрнең беренче приступлары барлыкка килә 35-40-45 яшьтә. Алар инфарктлардан, инсультлардан бу вакытта үлеп китәләр. Күкрәк җитлегендә авыртулар булуга ук табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Диспансеризация узу авыруларны вакытында ачыкларга булыша.
ЗАГС идарасында 2017 елда ең популяр болған исемләрне атадылар. 142 малайға Тимур, 123 малайға Әмир исеме қушылған. Үшінші орында Артем исеме тұра. Қызлар исеменә келгенде узган елда да Әминә, Ясминә популяр. Бірінші орында ise София. Сирәк очрый торган исемләр арасында Савва, Фади, Моника, Эллаида һәм башкаларны атарга мөмкин. Аларны нибары бер тапкыр гына кушканнар. Элек популяр булган Ринат, Петр, Светлана, Валентина кебек исемнәрне чалалар кулланмый башланган. Бүген православие календаре буенча Кошману көне. Кошману 19 гыйнвар төненә туры килә. Бу көнне Иоанн Предтеча Иисус Христосны чукындырган. Шул уңайдан барлык гыйбадәтханәләрдә һәм чуму өчен әзерләнгән сулыкларда суны изгеләндерәләр. Кошману су үзенең сыйфатын 1 елдан артык югалтмый диләр. Дин тотучылар изге су белән дәваланалар, өйләрен изгеләндерәләр, күңелләрен гөнаһлардан чистарту өчен махсус әзерләнеп куелган бәкеләрдә суга чумалар. Шунда гыйбадәт юллары үткәрелә. Чаллыда шәһәрдәшләр коену өчен Мәләкәс елгасына барды. Шунда ук табиблар, коткаручылар кизү торды. Каждый год стараюсь купаться, каждый год боюсь. Иду со страхом Божьим, но Боженька меня как милует. Славьте Господи. В Казани еще начал, когда был студентом. Это в 80-х годах. Вообще, что это для вас? Но вы же не... Благодать Божья. По организации безопасности привлечены все силы и средства. Значит, на обеспечение у нас сегодня работает, значит, одна единица, значит, судно специальной конструкции Хивус-6, значит, 2 снегохода, автомобильная техника и 6 спасателей привлечено. Кроме этого, привлечены силы и средства, значит, центра ГИМС. Дакар ралли узышының 12-нче этабы тәмамланды. Шаллы командасы алдыңғылықны қайтара алдымы? Біздің сюжетта. Лидерлік позицияларын юғалтқан Эдуард Николаевқа 12-нче этапта да машинасын ремонтларға вақыт керек болды. Ярдәмгә Айрат Мәрдиев һәм Дмитрий Сотников экипажлары келді. Этап азагында Эдуард Николаев йөк машиналары зачетын жетекли алды. На самом деле видно, как Велагра едет. Но я сегодня ехал тоже в очень быстром темпе. Думал, что на самом деле больше привезу. И понимаю, что человек не сдается, несмотря на то, что у него 3-й Дакар, но едет он очень быстро, и я бы даже сказал, быстрее, чем Жерар де Рой. 12-нче этап нәтиҗәләре буенча Айрат Мәрдиев 4-нче, Дмитрий Сотников 12-нче урында, Эдуард Николаев янәдән 1-нче урында. Ярышлар бетергә тагын 2 этап бар әле. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Муңгамнашлар алдағы елларыгызны файдалы һәм күңелле үткәрегез, сау булыгыз. Невероятно, но факт. Таракан может прожить без головы целых 9 дней. Он же так все самое интересное не увидит. В корпорации «Центры Селдом» кредит без первого взноса и переплат. Стиральная машина Samsung за 1916 рублей в месяц. И доставка в подарок. Ла-ла-ла. 9 дней без головы. Некоторые всю жизнь так живут. Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласу и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкой вам походки. Верхняя одежда Nordwind с терморегуляцией в ТЦ «Арзан». Первый этаж, павильон 43. Nordwind. Качество и стиль.